27 сентябрь халыкара туризм көне. Татарстан исә сораштыру буенча гастрономик туризм тармагында җиңүче. Республика ризыклары чит ил вәкилләрен нәрсәсе белән җәлеп итә. Эфирда таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңелек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез тимәләр аша да белдерә аласыз. Кызыл килеш май белгесе, яшел килешу һәм ак нейтралитет белгесе. Дөрестән дә сораштыру уздырганнар иде туристик кызыксыну буенча, хәтта National Geographic Travel онлайн сораштыру үткәргән. Монда Татарстан 51% белән беренче урында бара һәм мөгаен инде ул беренче урынны яуларда. Нәрсә белән бәйле бу дип уйлыйсыз? Ничек әйтергә инде? Монда әлбәттә безнең ничектер кунакчыл халык булуыбыз та уйныйдыр инде. Чөнки безнең ашамлыклар ул бик гениаль ашамлыклар дип уйламыйм мин. Чөнки камыр, ит, бәрәңге шул гел бер төрле ашамлыклар. Ләкин безнең кунакчыл менә хатын кызлар ничек алар ул ашамлыкларны китереп бирәләр. Шулар шул моментта туры килгәнгә күрә алар безнең өчен сайлар да безнең шәһәрне. Ашу осталары бар, сез килешер идегез микән? Безнең ризыклар бары тик камыр һәм ит белән бәйле генә дип. Мин бу әйбер белән килешеп бетмәс идем. Безнең менә һәрбер ризыгыбызны алсак та үзенчәлекле бер тәме бар. Мәсәлән, бәлеш зур иттереп әзерләнә. Ул ит зур иттереп табынга чыга, капкайнар таба белән. Менә кайда бар андый ризык? Юк ул андый ризык. Һәм инде шул эшпишмаклары мичтән аласың, капкайнар, тәмле иттереп чыгарасың. Һәм инде аның гебәдияләре, кырт белән гебәдия, ит белән гебәдия. Безнең шәкшәтләребез ис китмәле ризыклар. Менә чит ил кешеләре, мин инде күп мастер-классларны чит илләрдә күрсәтеп йөрим. Алар шулай дип әйтмиләр. Алар бик анда бит менә мастер-класс үткәргән вакытта гел безнең татар кызлары, татар мөселман кешеләребез генә килми. Анда бөтен чит илләрдә киләләр мастер-классларга. Ашамлыклар тәмле түгел дип әйтүем түгел. Менә алар күбесенчә камырдан. Менә күбесенчә. Безнең татар ризыкларын пешерү өчен иң яхшы сыйфатлы ит кирәк, иң яхшы сыйфатлы бәрәңге кирәк, иң яхшы сыйфатлы йомырка кирәк. Бөтенесе тәмнәрдән тора. Әгәр дә инде әйтсәк, анда инде нәрсә салына безнең? Лавр яфрагы салырга мөмкин, борыш, бик күп тәмләткечләр юк. Шушы тәмле һәм сыйфатлы ризыклар исәбенә безнең ризыкларыбыз тәмле килеп чыга. Һәм бездә видеоязма да бар, карыйбыз да, аннары дәвам иттерербез. Бөтен дөнья глобализация хәлендә булганда, безнең татар ашлары бер кайчанда үз актуальлеген югалтмаячак. Менә күз алдыгызга китерегез. Чит илгә барасың. Без артистлар буларак еш кына җырыйбыз. Чит илләргә ничек кенә чит илләрдә мотор булса да, үзебезнең тыкмаш, эшпешмак, шәк-шәк, гыбәдия, бәлешләрне сагынып кайтасың. Бу бит инде үзе бер бәхет, шатлык. Хәтта быел Эшпешмак көне дигән фильмны төшергәндә Мәскәүдән килгән операторлар, артисткалар һәм башкалар авылда төшкәндә, авылда менә шушы татар ризыгын ашап карагач, алар шок каттылар. Хәтта баш оператор урыс җегете булса да, ул татарча өйрәнә башлады. Һәр көн иртән торып хәерле иртә, ашларыгыз тәмле булсын дип, бәрәмәчләрне, эшпәшмакларны учлап ашый иде. Монда әйтләр, Мәскәү кешесе яратып ашады дип, ләкин без беләбез, соңгы арада безнең республикабызга күп төрле чаралар ярдәмендә киләләр чит ил вәкилләре. Шамил әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менә бу татар ризыкларын чит илдә таныту һәм безнең илгә һәм аерым алганда республикага аларны нәкъ менә ашлар белән җәлеп итү бүгенге көндә ничегрәк тора әлеге эш? Ашлар белән җәлеп итү ул бер төп юнәлеш булып кала бүгенге көндә. Чөнки шул ук Төркияне алсак, аның җылы диңгезе бар, яхшы пляжлары бар, бит. Францияны аласың икән, аларның Эйфель башнясы бар, шулай ук мотор пляжды ял итү җирләре бар. Татарстанның кызганычка каршы ул яктан бик мактанырдай табигый байлыклары җитеп җитми. Шуңа күрә менә бу гастрономик туризмны үстерү, ул безнең Татарстанга туристларны шакыру ягында иң зур юнәлешләр булып торыр дип уйлыйм мин.
Шул юнәлешләр белән шөгыльләнүче безнең Рушания ханым да бар. Әйтегез әле, менә киләләрме халык, кызыксынамы безнең ашлар белән? Сез һәм сез аларны кайларга җибәрәсез? Бармы безнең татар халкында дип әйтик, барыр һәм чын мәгънәсендә горурлануда күрсәтер урыннар? Әлбәттә, рестораннар турында сүз бар, әйме? Рестораннар монда бәлки ниндидер фастфуд дип әйтик. Кафеларда фастфуд та бар, әлбәттә барыбыз да белгән, бөтен кеше яратып йөри торган җиребез, әйме? Кафеларда бөтен җирдә татар халык ашларын бирәләр, әмма рестораннар аксый дип әйтер идем, бармак, бер кулның бармаклары җитә, кайберләре аксыйлар да әле. Мин әйтер идем, официантларның эше тагын да тизрәк барса, бөтенләй яхшы булыр иде. Менә эш пешмак турында кабаттан кайтып әйтсәм, Туган авылның комплексына килеп керәбез бит инде, әйме? Туган авыл эш пешмакка һәйкәл тора. Мин анда берничә мәсәлән үземнең миссиямны үтим. Татар телен өйрәнә башлыйбыз. Әйдәгез, 1-2 эш пешмак. Әгәр дә сез бездә эш пешмак бармы, апа дип әйтсәгез, сез аш калмыйсыз дип әйтәм дә инде. Ничәләр 5 сүз өйрәнделәр. Һәм шәк-шәк, эш пешмак. Мин әйтәм, эш пешмак дип языла, эш пешмак дип укыла. Бездә ч юк, бездә каты сөйләшмиләр, әкрен сөйләшәләр. Һәм үзебезнең алфавитка да инде шулай ничек дип әйтәм, мөрәҗәгать итеп шулай алабыз. Ул безнең эш пешмак безнең өчен шул бер ничек дип әйтәм инде, бер матур урын. Димәк, әле ашау белән бер рәттән сез монда башка элементларны да кулланасыздар һәм монда милливлекне, бәлки телне дә әле үстерү ягыннан шуйсыздыр. Менә әйтләр, күпмедер дәрәҗәдә шул официантлар эше җитми дип, менә нәрсәләр эшләргә кирәк һәм нәрсә үзгәрергә тиеш сезнеңчә, Резина ханым, моны үзгәртер өчен? Элеккеге вакытлар белән караган вакытта, әйме, бөтен төштә безнең үзбәк кухнялары, сушилар, роллар иде. Хәзер бит Аллага шөкер, менә күңел шуның кадәр рәхәт, татар рестораннары, татар кафелары, менә безнең татар ризыкларын матур иттереп тәкъдим итә беләләр. Әлбәттә, инде официантларның аксаулары хәзер беләсез нәрсә дип әйтер идем, Рушания ханым. Яшьләр хәзер ялкау. Менә безнең заман кешеләре, безнең менә эшләгән вакытлар кебек алар эшләсәләр, түзә алмаслар иделәр. Без бит инде теге русча әйтсәк, огни и воды прошли. Хәзер алар ялкаулар. Аларга вакытны үткәрергә кирәк, акчаны алып китәргә кирәк. Уйламыйлар синең качество турында да, шул ук синең матур иттереп аны тәкъдим итү турында да. Мин үземнең кызлар белән бик эшлим. Менә бездә бик күп инде безнең тамадабыз, бик күп йөгереп йөриләр. Мин инде һәр вакытта да әйтәм, тамаданың әйбәте килсә, безгә дә рәхәт, ризыгыбыз кайнар чыга дип әйтәм. Әлбәттә, инде кухня ягында үзең басып торсаң, әйдәгез кызлар, моны бирегез тизрәк тегенсәгез, моны эшләгез дип әйтеп торсаң, эшлиләр. Аллага шөкер. Без әле моның турында сөйләшәбез. Хәзер интернет заманы булгач, күбесе барыбер инде Инстаграмнарга, мәсәлән, социаль челтәрләргә урнаштыра. Безнең блогерда бар, менә нинди ашлар күбесенчә кызыксыну ята һәм сез килешмәдегез ахыры. Килешмәдем, менә ялкау дигән сүз белән килешмәдем. Яшьләрнең ялкаулыгы гына түгел монда. Менә безнең халык, килгән халыкта ничектер эшләгән кешеләргә мөнәсәбәте дә дөрес түгел. Әйдә миңа күрсәт, әйдә миңа нидер яхшырак миңа ашамлыкларны китергән бул дип таләп итәләр. Туристлар турында әйтәсез сез, дәме? Официантлар турында мин. Юк, официантларга карата шулай таләп итү әйтәм бар. Шуңа күрә алар мин аларны сәгать ярымга калдырам, сәгать ярымнан киләм, мин сезне каршы алам дип. 2 сәгатьтән 2 сәгать ярымнан көчкә безгә әле китерделәр бит соңгы блюдобызны дип киләләр. Ул бит инде ярамый бит алай. Ул бит инде икенче кешене тагын шушы өстәл артына кертеп, күбрәк кешегә хезмәт күрсәтергә була. Ул бөтен рестораннарда да шул безнең аксый торган ягыбыз. Ашау культурасы да бар бит. Ашау культурасы да бар, Гамил әфәнде. Ничек уйлыйсыз, әлеге культураны үстерергә кирәкме безгә? Һәм хәзер хәлләр ничегрәк? Чөнки чараларда, мәсәлән, бәйрәмнәрдә меню ягы ничегрәк? Мәсәлән, бит инде безнең туйларга да чит ил вәкилләре килә. Сез, мәсәлән, башка регионнарга чыгасыздыр. Татар халык ашлары ничегрәк тәкъдим ителә һәм башка ашаулар янында югалып калмыймы? Бер ара бик каты кыланганнар, хәтта никах кыларга да тота башлаулар. Әле инде крем ашлар, аны халык утыра инде ашамый. Килен теләде дип кенә аны ашап булмый бит инде. Сушилар, мушилар белән мавыктылар. Әле иншарык ризыклар бар. Хәзер Аллага шөкер яңадан акыла кайтып киләләр. Тыкмачлы аштан, үзебезнең бәрәңге белән иттән дә яхшысы юк. Менә гади халык җыелган җирдә. Туристларга татар экзотикасы буларак шуны тәкъдим итәргә була инде.
Гастрономик шоу менә нәрсәгә кирәкме ул анда? Гастрономик шоу, ансы инде менә экскурсоводлар йөри, Аллага шөкер, безнең анда шәһәргә ничә миллион турист киләдер. Алар эшпешмак, шәкшәк, мәкшәк бөтен нәрсәне аңлаталар. 4 миллион. Әле менә экскурсовод каләкмәгәннәр буланың индивидуаль туристлар, яки инде өстәмә рәвештә инде бер шоу күрәсләр килә. Аларны менә парасында таба белән пешергән аларның махсус ризыклары чыга, бәлешләре чыга. Бу гастрономик шоу дип атала. Һәм менә шул гастрономик шоу вакытында туристларга өстәмә рәвештә, ничек әйтим, татар мәдәниятенең, аның хуҗабикәсенең гениаль булуын, һәм бу дөньяда иң яхшы пешекчеләрнең татар хатын-кызы булуын иң тәмле ризыклар иттереп, майлап, җайлап сөйлисең, менә шундый бер Без аны аңлыйбыздыр, бәлки беләбездер, шит ил кешеләре моның белән килешәме икән? Менә ниндирәк фикерләр яңгырый? Мәсәлән, шул ук кемдер ияләнгән, алар культурный шок кичерәләр анда. Кемнәрдер ияләнгән фастфудлар ашап, шул ук Макдональдсларны беләләр, мәсәлән. Безнең нәкъ менә әлеге Макдональдска каршы торырлык һәм альтернатив ризыкларыбыз бармы? Бар, әлбәттә бар. Менә һәр вакыт менә без бит инде 3 көнгә килә группа. Аларның иртәнге обедтагы һәм кичкә ашауларын без карыйбыз, карап үткәрәбез. Иртә белән булсын кысты буй мәсәлән, бутка белән. Икенчесендә килсен мәсәлән эшпишмак, шулпа белән. Өченчесендә килсен сметанник дип әйтәм, татарчасы ничек була торган дөрәме? Һәм алар әйтәләр, сездә бөтен әйбер кул белән эшләнелә. Булай тиз генә җайладың түгел. Ничек аны шулай тырышып бетерәләр? Матур итеп бүгәләр, ул эшпишмакны китерәләр, әйме? Шуңарга шак каталар, менә ул шоу. Наларыңа шак каталар, фастфуд түгел. Ой, ашларыгыз сезнең нинди тәмле. Бу токмашны ничек кисәләр аны дип шак каталар, бу шоу. Монсы шит илдән килгән кешеләр өчен. Безнең ашларны ничек уйлыйсыз, кирәкме, Шамил әфәнде, читкә чыгарырга һәм башка, мәсәлән, инде шит илләрдә сез бит инде күп илләрдә булган кеше буларак беләсездер. Менә халыкка чыгару кирәкме? Аларда кызыксын уятамы? Әллә инде, мәсәлән, аларны монда чакырып, шуның белән генә без канәгатьләнә алабызмы? Үзебезгә чакыру беренчедән бик кирәк бараны. Менә шул килгән туристларның кайберләре киләләр дә, менә шушындый ризыклар ашадык дип очрашканым бар, сөйләшкәнем бар, үзебезнең илдән килгәннәрдә, чит илдән килгән. Бу шуларны ашадым, менә буларны әле ашап карый алмадым дип, тагын бер киләсе була дип, шулай диләр. Анысы безнең өчен файдалы. Бүгін көндә менә мин өйрәнгән идем бу мәсьәләне. Татар ашларына 27 төрле ризык дөнья күләм билгеле. Без менә санап киттек берничә билгеләрен генә инде. Гүбәдияне бөтен дөньяда беләләр. Тутырган тавык, тутырган каз, мәсәлән. Яки каклаган каз. Без дәвам иттеребез рекламадан соң, алга таба ачыкларбыз Тәмле Казан фестиваленең максаты турында да. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянук тапшыру һәм без бүген тәмле темага сөйләшәбез. Ул да булса ашау турында, безнең татар халкының ашауларын чит ил дәрәҗәсенә күтәрергә кирәкме һәм гастрономик туризм үсеше. Әйдәгез әле татар ашлары тарихы хакында бер видео язма карап алыйк. Татар ашлары турында фикер йөрткәндә, татарларның күчмә халык булгандарын истә тотарга кирәк. Шуңа күрә безнең ашларның нигезе ул итле, сөтле ризыклар. Аларны саклау өчен бик кызыклы ысуллар булган, башка халыкларга хас булмаган, мәсәлән, моның нәтиҗәсе итеп кокланган ит, казылык, корт һәм башка ризыкларны әйтеп үтәргә була. Ат ите ашауда ул күчмә халыклардан килә. Бу үзенчәлек безне башка төрки халыклар белән дә аеруча якынайта. Мәсәлән, төркнең каймагы белән татар авылының каймагы арасында бернинди аерма да юк. Әлбәттә, һәр дәвер күрше халыклар белән аралашуда үз изен калдырган, татар ашларында мөселман дине дә үз өлешен керткән. Мәсәлән, христиан халыклары юкка гына яшелчә, гөмбә, балык ашап ятмаганнар, пост вакытны мәҗбүри рәвештә ашаганнар. Татар мөселманнары исә яшелчә һәм башка ризыкның файдасын үз акыллары белән, үз телекләре белән куллана башлаганнар. Озын сүзнең кыскасы итеп нәрсә әйтергә була. Идел татарларының ашлары ул күчмә һәм җирле халыкларның да иң күркәм традицияләрен үзенә алган һәм шуңа күрә бүгенге көндә дә аны яратучылар аеруча күптер дип уйлыйм. Бер яктан караганда, ингредиентлар дип әйтик, гадәти. Шулык ит, шулык бәрәңге, шулык камыр. Менә ни өчен барыбер сез әйттегез, шул кул белән ясалган гаҗәпләнәләр дип. Ни өчен барыбер үзенчәлек бар татар халкында? Нәрсәсе белән шулай аерылып тора ул дип уйлыйсыз сез? Ничек уйлыйсыз? Менә бүген әгәр инде без атаклы безнең пешекче Юнус Әхмәҗановны искә алмасак,
дөрес булмас. Ул иң беренче китапны 59 елны, 1959 елны татар халык ашларын дөньяга күрсәткән. Әуланы бөтен авылларда, менә бу тирә-яктагы авыллардан җыеп, бастырып безгә, менә безнең буынга, инде ул хәзер ничә еллар юк, менә без аның балалары, аның ризыкларын пешерәбез, ул дөньяга танытучы. Һәм инде менә мин үземдә бик сөенәм, Ходай Тәгалә миңа да шундый әйберне бирде, Юныс Әхмәҗановтан соң, менә бу минем тәмле булсын дигән татар халык ашлары өч телдә чыкты. Әлбәттә, менә бу инде зур бүләк ул, авыр. Ул өч телдә, аны чит илләр рәхәтләнеп пешерәләр, Монда ничә алып аш китәләр. төрі сезнең урын алган әле китапта? Монда минем 300 аш төрі. Бу әле менә татар халык ашларының күпме өлеше генә дип әйтеп буламыны? Әйе, әле анда тагын бер басманы менә җыйнабыз, Алла бирсә чыгарырга, әле тагын күп. Мин Ләкин инде күбесе, әйе. күбрәк мин инде менә онытылып калган якларны. Безнең мишәр ягында пешерә торган тура дигән ризыклар бар. Менә шуларны, әлбәттә, бик күп әле андый ризыклар. Тагын шул менә Юныс Әхмәҗанов безгә юл ачып калдырды. Ул дөньяга Әйе, әле күрсәтте. 19 гасырда Әйе. тагын шундый бер мәгълүмат бар, күбрәк татар ашларында ит кулланыла дип. Гөлназ ханым, ничек уйлыйсыз? Хәзер дә бу тенденция сакланып киләме? Татар ашлары ничектер итле ашлар белән бәйлеме ул? Һәм башка илләр белән чагыштырганда, мәсәлән, бездә ит күбрәк дип әйтеп буламы әлеге ашларда? Әйе, менә мәсәлән, мин бит инде хәзер икенче тапкыр кияүдә гарәп кешесендә. Ул гарәп кешесе әйтә, сездә бигрәк тә күп ит ашыйлар ди. Мәсәлән, миңа берничә төрле ризык әзерләп күрсәтте итсез. Шунлап та безнең халык ит ашамасаң бик тә аның белән яшәгәндә инде шунлап та безнең бик күп ит ашаганыбызны ачыкладым. Бездә ит әлбәттә сыйфатлы, тәмле итеп үстергәндә бөтен ризыкны әзерләп була. Әгәр безнең бәрәңгебез, итебез бар икән, демәк без аш түгелбез. Димәк, әле итсез дә ашаулар бардыр. Ләйлә ханым, сез үзегезнең блогларыгызда шулай 11 ел ит ашамыйм, туңмыйм, яшәп була. Теләгән кешегә әлбәттә бик авыр. Әниләргә кунакка килгәчтем, әйтәм, сез шәйне дә ит белән ашыйсыз, ит белән итне ашыйсыз, кич белән тагын ит ашыйсыз, әйтәм, бу бит инде яшәп булмый. Ниндидер кызыграк әйберләр пешерергә өйрәнергә кирәк дим. Шуңа күрә мин күбрәк әниләргә традицион татар кухнясыннан күчеп, ниндидер яңа кылар кертүен телим. Мәсәлән, бәрәңге урынына мәйтәмдә таш кабак тыгык мәйтәм башка. Нәшенчә үзгәртүләр ничек карыйсыз сез менә үзегез? Дөресме? Кабак белән ерак китеп булмый инде. Без торабыз ризыкларны, хәзер бит инде дөрес туклану рәвешенә һәрбер яшьләр күчәләр, олылар да шуңа күчәләр. Без инде хәзер возможностьлар бар, Аллага шөкер. Кибет киштәләрендә менә Гөлназ ханым әйтмешли, элек ит бәрәңге суган булган, хәзер бит бөтен әйбер бар. Шул таш кабак та бар. Кабачки да бар. Анарысын төрле менә. Хәзер бит инде цветной капусталар инде, брокколилар. Бататы да бар. Әйе, менә бөтен әйбер кибеткә керсәң, нинди генә яшелчәне алып, тәмле ашларны әзерләп була. Әлбәттә тирләндерәбез. Әйе, тәмле кала, әлбәттә кала. Тарихи юк. Әйе. Мин мәсәлән үзем гурман, бөтен милләтнең ризыгын пешереп карарга яратам. Гаиләмә пешереп ашатырга яратам. Безнең татар ризыгы, мәсәлән, кыртны гына бәлки чит илгә китсәм, мин кыртны таба алмам, һәм каймагыбызны таба алмам, казылыкны һәм казы итен таба алмам. Безнең ризыкларны теләсә илнең теләсә кай җирендә пешереп ашарга була. Әле монда без әйттек инде, менә мәсәлән татар ашларын шул интернетта урнаштырабыз дип. Кайсы ризыкларны күбрәк карыйлар, караулар буенча менә нәрсәләр популяр? Сез итне күрсәтмисез. Фотога төшерер өчен иң җиңел әйбер ул эчпешмак. Ул иң матурлык буенча да карыйлармы? Әлбәттә, Инстаграмны дигән сүз бар ич. Ул бит ашыйсы килергә тиеш кешенең фотоны күргәчтен. Шуңа күрә иң күп очрашадыр. Эчпешмакны итсез ничек күз алдына китерә аласыз? Гөмбә белән. Миңа ни пешерә? Юк, бөтен кешегә Бу эчпешмак буламы инде аны гөмбә куйгач? Юк, эчпешмаклар ишәү була инде аның тәмлегенә башка. Эчпешмагы бит ишәү. Һәм без инде тагын бер мәсьәләгә тукталып үтми булмый. Ул да булса тәмле Казан фестивале буенча 3 көндә 15 мең тонна ашаганнар ризык. Димәк инде бу нәрсәдер хакында сөйлидер. Менә мондый фестивальләрнең әһәмияте турында инде без әйттеләр, менә шоу ясарга кирәк, җыярга халыкны дип. Моннан тыш ниндирәк функциялар йөртә менә мондый төр фестивальләр һәм шулар белән бергә Гамил әфәнде җәлеп итеп булар микән халыкны безнең республика шул туризм турында сөйләшсәк? Әгәр дә туризм өлкәсе икән, урысча әйтсәк, любой кипиш файдага.
Помидор фестивале менә Төркиядә йөрүчеләр күп инде хәзер. Яки Италиядән да сыр фестивале, пармезан фестивале. Һәр шәһәрдә, һәр районда. Һәм менә бик мөһим әйберне әйтерез дә ханым. Юнус Әхмәтҗановның китабында 1000 төрле ризык бар һәм һәр төбәкнең үз ризыгы бар. Турасы бар сезнең районда. Сездә бәлки кишер пилмәне бардыр. Бездә бар, мәсәлән, пиләмәш дигән әйбер. Пәрәмәш түгел, пиләмәш анда. Ул нәрсә белән аерыла пәрәмәштә? Ул шәңгәнең версиясын пиләмәш диләр. Удмуртларда пиләпәш диләр аны. Менә шуның һәрберсенең фестиваленә сарыка менә бер туктаусыз әрсез кыю булырга кирәк. Бер туктаусыз ул фестивальләр, ул Казан фестивале, ул ел дәвамында дәвам итәргә тиеш. Бер туктаусыз. Халык килерме монда булар белән җәлеп кирәк, медиага чыгу кирәк, YouTube'тан китү кирәк, туристлар килә. Халык килмәскә дә мөмкин, чөнки безнең халык өйдә ашый, бөтенесе фестивальләргә йөрми. Үз хатынлыгын ашарга ярата ул. Ризык бәяләренә дә тукталмый булмый. Хәзер бәяләр, мәсәлән, башка илләрдә ашаулары белән чагыштырганда азрактыр дип уйлыйм инде мин. Чөнки, мәсәлән, шул фастфудны алсак, аларның бәясе бермә-бер артып тора. Менә шул яктан да ниндер этәргеч булыр микән? Һәм шуңа бәйләп тагын бер сорау, нинди ашау артыннан киләләр, мәсәлән, шит илдән килгәннәр? Сез моны беләсездер инде, Шания ханым. Кайсы милләт жарата? Менә шит илдәгеләр әйтәгезләр, менә шуны Бөтен милләт ярата. Минемчә Кытайлар, гарәпләр ашамый. Гарәпләр мәсәлән суда йөзгән бәрәңге һәм ниндер камыр дип әйтә. Нәрсә инде ул сез нәрсә ашыйсыз диләр? Ул бит милли ризык. Алар бит юк, аларда килә, бөтенесе килә. Кытайлар күбрәк. Гөлназ ханым, алар бит менә меню буларак киләләр инде. Менә мәсәлән алдан сөйләшәбез бит кафелар, рестораннар белән. Алар бит инде безгә беренче, икенче һәм инде салат белән бергә китерәләр инде. Аш тәмле һәм аны бүгендә ашарга мөмкиннәр, иртәгә дә шушы ук токмачлы аш булырга мөмкин. Алар аннан бер вакытта да туймыйлар. Матур итеп бит чүлмәкләргә салып бирәбез. Аның кеше менә кем әйтәле, күзе белән ашарга тиеш дип, күзе белән карап, күзе белән бирәбез. Хәзер ризыкның матур итеп тәкъдим итә белергә дә кирәк. Әлбәттә инде теге зур тәлинкәгә токмачлы ашны китердең дә, килдең дә куйдың, алай түгел. Матур гарәп халкы аны аңламый. Суда йөзеп йөргән нәрсәне һич аларга аңлатып биреп булмый. Менә мин менә күп Кытайларның каршылыгын бу. Әле безнең Казаныбызда бит күптән түгел шул дөнья чемпионатлары, универсиадалар үтеп китте. Монда, мәсәлән, кайбер илләр вәкилләре ниндидер теге острый дип әйтәбез инде. Монда тәмләт кешеләр кушылган ашаулар ашый. Менә безнең татар халык ашларында аларны өстә буламы һәм асылы үзгәрмиме? Мәсәлән, шүлмәктәге азыкка, менә безгә шүлмәк азыкларын бик кертергә кирәк безнең татар халкына. Әгәр туристлар аны ашаячак, ул җылыда бигрәк тә кыш көннәрендә инде. Һәм анда тәмле дә күбрәк анда тәмле кешеләр дә кушырга мөмкин. Менә ул шүлмәк ризыклары бик тә идеал әйбер. Мәсәлән, шит илдән килгән мөселман халыклар өчен. Шул бәлештә әйбәт алар күбрәк менә бульон азрак булган әйберләрне яраталар. Ну шул ук ашны әлбәттә яратмыйлар. Гөлназ ханым, сезнең иптәшегез генә шулай ярата. Юк, бәлеш инде безнең менән безгә бик күп Мәскәүдән алып киләләр компаниялар, без бит инде теге күбрәк офисникларны ашатабыз. Шуңа безгә чит ил кунаклары бик күп киләләр. Сез алар өчен махсус менюлар тәкъдим итәсезме? Әллә шул ук каламы? Безнең менюда һәр вакыт кыстыбый бар, һәр вакыт гөбәдия бар, һәр вакыт тыкмачлы аш һәр көнне бар. Шуңа күрә рәхәтләнеп башлыйлар, яратып башлыйлар. Бик яраталар безнең татар халыклары. Мәсәлән, ул тәмләткечләрне куллану, күбәйтеп куллану. Ул көньяк илләрендә ул мәҗбүри булган, чөнки аларда элек холодильниклар булмаган, тәмләткечләр ризыкны сакларга ярдәм иткән. Бездә карбазлары булган. Аларның менә тәмләткечләр белән күбрәк барыш ашаулар. Әлбәттә, анда бик каты кызу, шул ук микроблар, нәрсәләр артып кешегә зыян салмашын, әлбәттә, алар күбрәк. Әйдәгез, үзебезнең тирәгә маршрутка килеп кайтыйк әле. Мәсәлән, экскурсоводларны, туристларны алып килен Зия утравына. Бер кафе, анда кафелар күп түгел. Кышкы каникулда, мәсәлән, 1000 кеше үтә яныннан. Бер кешегә әзерләү бер төрле, 1000 кешегә әзерләү бер төрле. Мин бәлки 1000-шедер. 800 кеше дә нәкъ тәмле иттереп ашыйсы килә. Менә шул вакытта аның сыйфаты төшмәсен иде. Теләгем шул. Мәсәлән, ул ничек дип әйтим, урысча баланда булмасын иде. Менә тукмачлы аш ай тәмле, 1000 кешедә, 2000 кешедә. Менә шулай итеп тәмле бу дип ашый торган сыйфатлы булсын иде. Шулай булсын иде. Шамил әфәнде, гастрономик туризмны бездә үстерүдә нәрсә нуктасы булырга тиеш? Таян ноктасы булырга тиеш, пешергән ашларга йөрәгеңә, күңелеңә салырга кирәк.
20-нче гасыр безнең халык өчен ачлык гасыры булды. Сугышлар, революциялар, кулаклар, кыру, себерлү, шуның өчен ит бәрәңге популярия. Әле шуның шаукымы дәвам итә. Киләчәктә Юнус Әхмәтҗановның китабының башка битләрендә булган кычыт канашы, балтырган салаты, сәрдә салаты һәм башка диетик, вегетариан ашлар популяр булыр дип өмет итәм. Мәдәният, спорт һәм башка халыкара чаралар белән бер рәттән үзебезнең татар ашлары да безнең республиканы бөтен дөньяга таныта башлады. Исәнлектә күрешергә язсын.